Кукин фестивалында балыкчылар командаларга тупланып көч сынаштылар. Оякларны бәйләп йөгерү, токта кисеп, шул токта кисәгенә шөреп буру, шилеккә туп кертү, капчык белән сикерү, капчык киеп йөгерүчене күтәреп финишка чабу. Фестиваль менә шушындый кызыклы эстафета ярышлары белән башланып китте. Кукин фестивале безнең 3нче тапкыр уздырыла инде. Шушы менә аның үзенең төп урыны бар. Лыжный база кырыена төшеп китәсең дә. Безнең инде әти бабайлар Кукин дип кушканнар бит инде. Бүтән җирдә Кукин дигән балык юк бит инде. Ул керкә дип атала. Кемдер анда килкә дип әйтә аны бит. Бездә ул Кукин дип атала. Шуңа күрә инде безнең спорт җегетләре лыжный база каршында төзеп куйдылар аңа бер олы стелла, статуя дип әйтгәндә Кукин балыгын олы иттереп. Мен инде бәлек чактан ук инде бабайга ярып берип балык та башладык. Biz endi bir 6 yaşta babay apşap itadir balıkka. Şundan beri endi mana ol endi balıkçı endi kim bir balık tutasın ki iri balık. Ol endi уже tege adrenalin и привыкайсың, tege привычка сама болып кала. Erten kech уже tege yürüy başlaysың. Вакытың бармы, юкмы, жок булсын келемме? Балыкчыларга сабырлык хасып юкка гына әйтмиләрдер. Шулай булмаса, сәгатьләр буе кармакка карап утыра алырлар идемени алар. Фестивальдә катнашучылар 1 сәгать буе балык тотты. Балык инде спортның бер төрен бик яраткан менә мин ел сайын көтүгән яйда кышта калганым юк, пенсия чыкканнан бирле. Менә быеллар менә ташу вакыттанда суны күтәрсеннәр икән булган балык да урлап калды, суда чистар, болыннар да чистар. Менә мин үзем балыкчы магазины тотам инде. Безнең районда балыкчылар бик күп ул. Хәзер инде балыкчылар селёнда сатып кына алалар, казып тормыйлар, наживкалар тотабыз инде без балыкчыларга дип. Жюри һәрбер балыкчының табышына бәя бирде. Ярыш нәтиҗәләре буенча төрле номинацияларда җиңүчеләр билгеләнде. Фестивальдә катнашучылар Ноил Хамматуллин пешергән тәмле уха белән сыйланды. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.